Яңалыклар чыгарылыш үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Тиздән 1 сентябрь җитә, баланы мәктәпкә җыендыру күпмегә төшә, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Мөселманнар Корбан гаетен билгеләп үтте. Чаллыда исламның иң улы бәйрәме ничек узды? Бу хакта Мәрьям Файрушина. Чаллыда 1 тапкыр печән базары фестивале оештырыла. Бирдә нинди мәйданчыклар эшләр, Ләйсән Ханова белде. Яңа уку елы башланырга бер атнадан артык вакыт калып бара. Әтиәннәр кибетләрдә, базарларда барлык кирәк-яракларны эзли. Быел чаллыда 1 тапкыр парта артына 7,5 ярым бала утырачак. Баланы мәктәпкә җыю күпмегә төшә? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Раяновлар гаиләсендә Радмиланы 1 сыйныфка җыендыру өчен 10 000 сум акча әзерләгәннәр. Сыйфатлы, шул ук вакытта арзанлы товар эзлибез дигән исә. Решили одеться здесь, на рынке. По ценам нормально. Взяли уже блузку, спортивный костюм, футболку, шорты. Ну, в процессе еще обувь. Ищем пока. Ак һәм карал япкычлы форма комплекты уртача 2000 сум тора. Әгәр әтиәниләр тегү фабрикасына класс белән бергә заказ бирсә, арзанрак була. Малайлар өчен фабрикада тегелгән костюм уртача 3000 сумга төшәчәк. Канцелярия товарларының иң кирәклеләрен алган очракта 1500 сум түләргә кирәк. Ранисларга килгәндә сыйфатлары 2000 сумнан да арзан була алмый. Киштәләрдә 5000 сумлыклары да бар. Әмма 2000гә дә сыйфатлы сумка табарга мөмкин. В основном шул сырыйлар ортопедический мәктәптә укытучылар, например, сырыйлар бит инде ортопедический аркалары, аркага, например, ятып торсын баланың, что позвоночникка удобно булсынга. Тагын нәрсә дигән? Ремешоклар удобно булырга тиеш, обязательно, например, муенга. Бик ятып тормаска тиеш, киңрәк булып торырга тиеш. Кайбер кибетләрдә акциялар карта буенча ташламалар каралган. Мисал өчен Чаллы кибетләренең күбесендә КАМАЗ хезмәткәрләренә 7% ташлама ясыйлар. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Вандаллар Кабат 58 комплекс тукталышында урнашкан җир асты кичүенең диварларын ваткан. Исегезгә төшерәм, 1 ел элек биредә капиталь төзекләндерү узды, әмма шәһәрдәшләрнең куанышы озакка сузылмады. Хулиганнардан нинди җәза көтә, китерелгән зыянны ничә сумга бәялиләр? Хезмәттәше материалында. Әлеге җир асты кичүенә вандаллар 1 тапкыр гына һөҗүм итми. Бу юлы 17 панельне аяк белән тибеп ватканнар. Китерелгән зыянны белгечләр 30 000 сумнан артык дип бәяли. Шәһәрдәшләр хулиганнарны җәзасыз калдырырга ярамый дип саный. Матур итеп ясап куйдылар. Хәзер бөтен җирне җимереп бетергәннәр. Бу вандаллардыр инде, нинди? Яшьләрдер инде. Ну, все равно аларны наказать кирәк инде, булай булмый бит инде ул. Алар бит тагы бүтән җирдә шулай ук эшлиләр. Шундый ук хәлне кабатлыйлар. Яңартылган җир асты кичүләрендә видео күзәтү җайланмалары куелган. Алар буенча хукук сакчылары кагыйдә бозучыларны ачыклый. Февраль айында подземный переходта остановка пожарный депода булды шундый җимерелү, и без анда 3 баланы малайларны табып алдык. Һәм бу малайларны үзләрен һәм әниләрен административный ответственностька чакырдык. И бу балалар шулай ук безнең учетка куелды. Язын 58 комплекс тукталышындагы җир асты кичүендә панельләргә зыян салуда 25 яшьлек ир-ат гаепләнә. 50 яшьлек шәһәрдәшебез исә Гренада тукталышындагы җир асты кичүендә хулиганлык кылган. Хәзер полиция хезмәткәрләре яңа очрак буенча тикшерү алып бара. Административ җаваплылык буенча штраф күләме китерелгән зыянга карап билгеләнә. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 25 августта Чаллыда өлешчә юллар ябыла. Бу көнне шәһәрдә мэр кубогына магистраль автопоезд йөртүчеләрнең 11-нче һөнәри конкурсы узачак. Шул сәбәпле 9-дан 16 сагать 30 минутка кадәр Хәсән Туфан проспекты буйлап 2 юнәлешкә дә, Чулман проспектынан Раскольников урамына һәм Раскольников урамыннан Рейс Биляев проспекты киселешенә кадәр хәрәкәт өлешчә чикләнә. Машина йөртүчеләрне игътибарлы булуы сорала. Мөселманнар Корбан гаетен билгеләде. Чаллы мәчетләрендә бәйрәм вәгазы иртәнге 5-тә башланды. Гает намазын укыганнан соң мөселманнар Корбан чалу урынына юл тотты. Әлеге бәйрәм 3 көн дәвам итә. Бу вакытта мөселманнар кунакка йөрешә һәм изге эшләр башкара. Нурихлас мәчете иртәннән үк халык белән тулы. Бирегә берничә 100 кеше җыелган. Мәчет барлык теләүчеләрне сыйдыра алмады, шуңа күрә вәгазьне урамда тыңладылар. Намазны да ачык һавада укыдылар.
Бу бәйрәмне бик көтеп каршылабыз. Бу безнең мөселманнар өчен бик көтелгән бәйрәм. Мин уйлыйм инде бу бәйрәмнең безнең милләтебез Татарстан һәм башка милләтләр өчен дә бик мөһим. Милләтләр бер-берсен беләләр һәм инде исламның нинди гүзәл икәнен шушы бәйрәмнәрдә күрергә була. Шәһәрдәшләребезне шушы бәйрәм белән котлыйсым килә. Аларга исәнлек, иманлык, бәхетләр телим. Корбан чалу йоласы елдагыча Сидоровка бистәсендә оештырылды. Биредә 2000-гә якын сарык сатыла. Аларны Тукай, Менделеевск, Актаныш, Сарман, Кукмара һәм башка районнардан алып килгәннәр. Һәрбер килгән сарыктан тикшерәбез. Бөтен маллар сыйфатлы килделәр. Бөтен сказы сатуда. Трап-трап инде былтыр куй сарык алган идек. Менә шуңа карап килгән идек. Бик симездә кирәк түгел. Ил җавап алмасын дигән кебек. Балаларга таратасы бар, шуңа карап сөйлибез инде. Корбан ите 3-кә бүленә. Берсе корбан чалучының гаиләсендә, икенчесе туган һәм күршеләргә таратыла, калганы мохтаҗларга бирелә. Мәрьям Файрушина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Шулда беренче тапкыр Печән базары фестивале узачак. Аны мәдәният идарәсе ярдәме белән Эврика үзәге, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы һәм Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасының Чаллы бүлеге оештыра. Исегезгә төшерәме, Печән базары 18 гасырдан алып 20 гасырның 30 елларына кадәр иске Казан бистәсендә урнашкан сәүдә, иҗтимагый һәм мәдәни үзәк саналган. Казанда инде ул 6 ел рәттән үткәрелә. Оештыручылар Чаллыда да фестиваль дәвамлы булыр дип ышана. Печән базарында нинди майданчыклар эшләр, фестиваль турында тулыра хәбәрчебез Лейсан Ханова. Һәр бизәкне үзем уйлап чыгарам һәм алар бер-берсен кабатламыйлар. Рәссам Чулпан Шәрифуллина бу көннәрдә бик тырышып Печән базарына әзерләнә. Шамаилләр ясаган инде, хәзер шкатулкалар бизи. Аларны акрил буяулар белән буй, лак белән каплый. Печән базарына алып чыгасым килә, менә шундый шкатулкаларны күрсәтәсе килә, менә милли рухта эшләргә яратам инде эшләрне. Менә әйтләр тугра кулланып ясап булмас микән, менә иллюзия дип язылган менә шундый шкатулка. Именно шкатулкалар була инде алар. Оештыручылар әйтүенчә, фестиваль берничә юнәлешне берләштерә. Татар дизайнерлары үз эшләнмәләрен алып киләчәк. Аш осталары әзерләгән милли ашларны татып карап, рецептлар алышып булачак. Акустик музыка, шигърият тәкъдим ителә, балалар мәйданчыклары эшләячәк. Проектның төп идеясы да үзебезнең милли сәнгатебезне, милли культурабызны саклап калып, аларга тәкъдим итү. Һәм дә менә шушы кием салымда да, ашауда, ризыкта да, уеннарда да, җырда да, шигырьдә дә без заманча итеп яшьләргә тәкъдим итсәк, әлеге проект гомерле булыр дип уйлыйм. Теләге булганнар өчен үзәк урам буенча кыска экскурсия да каралган. 2 кеше мул, 3 кеше мул шушларны ала да тиз генә шәһәрнең иң тарихи урамы, үзәк урамынча экскурсия ясый. Һәм бу кичкә хәтле шушлай дәвам итәчәк. Фестивальгә килүчеләр бушлай лотереяда да катнаша ала. Моның өчен бар тик милли киемдә килергә яки киемдә нинди дә булса милли орнамент булырга тиеш. Җиңүчене биредә кич ахырында ук ачыклаячаклар. Печән базары 24 август җомга көнне Тукай яр буенда Тәүбә мәчетеннән ерак түгел урында оештырыла. Ул көндезге сәгать 1дә башланып, кичке сәгать 8гә кадәр дәвам итәчәк. Лейсан Ханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән мин булыгыз. ДНС с 17 августа по 14 сентября. Арифметика выгоды. Грандиозная акция специально ко Дню знаний. Крутые гаджеты и огромный выбор товаров по суперценам. Смартфон Honor 10 128 гигабайт. Выгодный кредит 0024 и планшет в подарок. Арифметика выгоды в ДНС. Прокачай себя перед учебой. Медовик. Более 20 видов натурального меда со всей России. Разнообразие вкусных паст из свежих семян и орехов. Варенье, фиточай, прополис, сувениры. Бесплатная доставка до адресата. Медовик. Мы гарантируем вам вкусный и свежий продукт. Рынок Южный и ТЦ Халяль-центр.